Шихабетдин Мәрҗәни 1818 елда Әтнә районының Ябынчы авылында туа. Күршедәге Ташкишу, Бухарадагы Күгеллеш, Самаркандтагы Ширгар мәдрәсәләрендә белем ала. 1850 елда Казанның беренче җәмигъ мәчетендә имам булып эшли башлый. Бираздан Казан мөхтәсибе итеп билгеләнә. Мәрҗәни мәдрәсәсен ача, дин сабакларын бирә, шулай ук татарская учительская школада дин дәресләрен алып бара. Университет каршында археология, тарих һәм этнография җәмгыяте әгъзасы булып, аның эшендә катнаша. 1889 елның 18 апрелендә вафат. Бүген Кабан күле буендагы мәчет, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының Тарих институты, Милли татар гимназиясе аның исемен йөртәләр. Галим, дин эшлеклесе, фәлсәфәче, тарихчы, мәгърифәтче. Күпләрегез бу рубрика белән татарның дахи улы арасындагы бәйләнешне эзли дә башлагандыр. Әллә ул да көрәшче дигән сорау башыгыздан уздымы? Сез хаклы, әйе. Егет вакытында аны тирә-якта көрәшче Шихаби дип йөрткәннәр. Ул көрәшне бик нык яраткан һәм һәр вакыт җиңүгә омтылган. 1915 елда Казанда чыккан Мәрҗәни дигән китапта Садретдин хәзрәт дигән кешенең мондый истәлекләре бар. Көрәшкәндә Мәрҗәнинең шул гадәте бар иде. Йыгылганнар белән түгел, бәлки йыгучы баһадирлар белән көрәшүне сөя иде. Үзеннән бер мәртәбә йыгылган кеше илә көрәшми иде. Һәм дә ул кеше йыккан кеше белән дә көрәшми иде.